Эфирден алықлар вақты студияда Лина Хасеншина. Қолабызда екінші Браво Әлмәт конкурсы уза. Кіші шәһәрләргә зур музыка проекты Әлмәттә. Қолабызда Татнефть компаниясының күзгі кубогы узды. Ватан геройлары көне, яисә Геройлар көне Россиядә ел сайын 9 декабрьдә билгеләп үтелә торган истәлекле дата. Аның тарихы 18 гасырдан бара. Бүген Ватан геройлары көне иң мактаулы дәүләт бүләкләренә Советлар Союзы, Россия Федерациясе геройлары исемнәренә, Изге Георгий һәм Дон орденнарына лаек булучыларга иң югары дәүләт һәм җәмгыять хөрмәте. Бүген Россия шәһәрләрендә Ватан геройлары көненә багышланган бәйрәм концертлары, ветераннар белән очрашулар һәм башка тантаналы чаралар узды. Хәтерне саклау һәм геройларны онытмас өчен әлеге истәлекле дата уңаеннан Әлмәтлеләр Колабызның шәһәр паркында урнашкан Геройлар аллеясына һәм мәңгелек утка кәнәфер роза салды. 2022 елның 5 декабреннән 11 декабренә кадәр Әлмәт районы буенча дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре чит дәүләтләрнең теркәү билгеләре булган транспорт чаралары хуҗаларын тикшерү буенча чит номерлар дигән рейд чаралары үткәрә. Агымдагы елда Татарстан Республикасында фото-видеофиксация ярдәме белән 52 меңнән артык чит ил теркәү номерлары булган транспорт чаралары катнашында хукук бузу теркәлгән. Шуларның 1000 артыгы әлеге транспорт чаралары хуҗаларына карата хукук бузу буенча административ карарлар чыгарылган. Калган фотоматериаллар буенча мәгълүматлар базасында транспорт чараларын милекчеләре турында мәгълүматлар булмау сәбәпле административ җаваплылыкка хукук бузучыларны җәлеп итү мөмкин булмаган. Транспорт чарасы хуҗасы Россия Федерациясе территориясенә кергән көннән алып 10 көн эчендә транспорт чарасын дәүләт исәбенә алу өчен теркәү бүлегенә гариза белән мөрәҗәгать итәргә тиеш. Доводим информацию до водителей транспортных средств с регистрационными знаками иностранных государств в рамках профилактики административных правонарушений в области дорожного движения, что собранные сведения могут быть использованы для привлечения их к административной ответственности как владельцев транспортных средств за административные правонарушения, зафиксированные работающими в автоматическом режиме специальными техническими средствами. Бер ел элек Әлмәттә балалар һәм яшүсмерләр иҗатының Браво Әлмәт беренче шәһәр һәм район конкурсы старт алды. Фестивальнең вакыты бераз үзгәрде. Аны үткәрү урыны гына үзгәрешсез калды. Конкурс Нефтче мәдәният сарае залында старт алды. Быел балалар тамашачыларны нәрсә белән шатландыру турында алдагы сюжетта. Шәһәр һәм районның кечкенә йолдызлары шоу алдыннан борчыла. Алар концертны ача. Кемдер сәхнәгә беренче тапкыр чыга, ә кемдер инде тамашачының йөрәген яуларга өлгергән. Мы очень рады, что мы споем наши песни. И это наш первый конкурс. И первый раз. Конкурста 5-тән 17 яшькә кадәр балалар һәм яшүсмерләр, 18 яшьтән 25 яшькә кадәр егетләр һәм кызлар катнаша. Аларны жюри әгъзалары мәдәният белән күп еллар таныш булган кешеләр бәяләде. Ә конкурсны оештыру идеясе заманча бию студиясе җитәкчесе Максим Апраксинныкы. Конкурс «Браво Альметьевск» в прошлом году стал победителем конкурса грантов социальных инициатив «Энергия добра». И при поддержке компании «Татнефть» в прошлом году он прошел замечательно, собрал очень много талантливых участников. И он был высоко оценен руководством города, компанией «Татнефть». И было принято решение, что «Браво Альметьевск» станет ежегодным конкурсом при патронаже благотворительного фонда «Татнефть». Конкурста катнашу өчен балалар гариза бирергә тиеш иде. 5 көн дәвамында аларны вокал соло, оригиналь жанр һәм хореография номинацияләрендә ярышлар көтә. 12 декабрьдә аларны бүләкләү тантанасы булган зур гала концерт узачак. Шулай ук конкурс кысаларында Сандугач җырлый торган ил һәм Созвездие йолдызлык фестивальләрендә катнашучылар сайлап алыначак. Оля Байрамалова, Диана Юдина, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясы. Узган елда Нәҗип Җиһанов исемендәге Казан дәүләт консерваториясе Forbes-ның Россиядагы 100 иң яхшы университет рейтингына керә. Бу елның көзеннән әлеге югары музыка уку йорты остазлары кече шәһәрләргә зур музыка проектын тормышка ашыра һәм мастер-класслар, концертлар бирә. Мамадыш, Алабуга, Яршаллы, Чистайдан соң республиканың атказанган мәдәният хезмәткәрләре һәм артистлары Әлмәт музыка көллиятенә дә килде.
Үз билимнәре белән бүлешүче Казан дәүләт консерваториясе педагоглары концерты махсус фортепиано кафедрасы доценты Дарья Сосновскаяның чыгышыннан башланды. 12 минут дәвамында ул «Пестрые листки» циклынан 7 пьеса башкарды. Приехали здесь разные специальности, и пианисты, и вокалисты, и скрипачи. То есть охватывается весь спектр практически инструментария. Большую музыку в малые города, кіші шәһәрләргә зур музыка проекты кысаларында профессорлар һәм доцентлар башта мастер-класслар уздыра, оннан үз кафедраларының музыка уен кораллары белән төрле әсәрләр башкарып концерт бирәләр. Мәсәлән, Татарстан Республикасы атказанган мәдәният хезмәткәре, скрипка кафедрасы доценты Фәрида Закирҗанова Чайковский мелодиясын һәм Яхинның поэмасын башкарды. Проектта катнашырга тәкъдим алгач, бик рәхәтләнеп призалаштым. Чыгыш ясау, мастер-класслар бирү ошый 60 ел скрипка белән аерылмый торган музыкага гашыйк ханым. Мин килдем Әлмәткә беренче тапкыр. Шәһәр миңа бик ошады. Шундый уютный, тыныч, кечкенә генә йортлар, кешеләр бик ягымлы, бик безне җылы каршылыйлар. Миңа бу шәһәр бик ошады. Бүгенге зрительләр дә миңа бик ошады. Тагын минем киләсем килә сезнең шәһәргә. Әгәр дә шундый мастер-класслар булса, концертлар булса, мин рәхәтләнеп килер идем. Калабызның музыка коллеҗендә үткән профессиональ музыка концерты студентларның башкаручы буларак үсешенә стимул булу, үсеп килүче буынга эстетик тәрбия бирүне максат итә. Казан дәүләт консерваториясе педагоглары концерты Бөгелмә һәм Лениногорск шәһәрләрендә дә узачак. Ознакайда Данияр Мөхитов истәлегенә волейбол турниры узды. Чарада район башлыгы Марсель Шәйдуллин, мәктәп директорлары, укытучылар Данияр Мөхитовның тормыш иптәше һәм туганнары катнашты. Истәлекле очрашуда махсус хәбәрчебез Илмир Шәрифуллин да булып кайтты. Район башлыгы Марсель Шәйдуллин ярышларны ачып, Данияр Мөхитовның тырыш, җаваплы балалар, ата-аналар һәм укытучылар арасында зур ихтирам казанган җитәкче икәнен билгеләп узды. Менә 2 ел узып та китте. Без инде бүген искә алабыз шундый истәлек көне үзебезнең хөрмәтле җитәкчебезне, директорыбызны Данияр Замиловичны искә алабыз. Ознакайның мөмкинлекләре чикле балалар мәктәбендә Данияр Мөхитов 5 ел эшли. Эшләү дәверендә ул балаларны ярата, аларның уку шартларын яхшырту өчен барысын да эшли, үз көчен куя. Данияр Мөхитовның хезмәттәшләре аның турында истәлекләрне яңарттылар. Без Дамир Җәмил улы белән бергә эшләдек. Ул үз эшенең чын остасы, тәҗрибәле укытучы иде. Ул балаларны бик яратты, мәктәп үсеше өчен тырышты. Без ул башлаган эшләрне дәвам итәчәкбез. Данияр Мөхитов тормыш иптәше Әлфия белән 2 ул тәрбиялиләр. Бүгенге көндә Айбулат белән Алмаз мәктәптә тырышып укыйлар. Алар әтиләренең дәвамчылары. Ул үзенең гомерен күбрәк балаларга багышлады. Ул мәктәпне күтәрү дип, балалар дип янып йөрде. Үзебезнең 2 бала үстерәйек без. 2 улыбыз бар. Айбулат 4нче класста укый. Алмаз 1нче класска керде быел. Укушы диләр. Ярышлар район мөхтәсибе Азат Талибуллин вәгазы белән башланып китте. Укытучыларның, балаларның эшләгән изгелекләре һәрвакытта инде тикшерү шунда укытучыларның инде һәрвакытта аларның дәрәҗәләре югары булган. Мондый турнир мәктәптә 2нче елын үткәрелә. Анда район хакимияте һәм мәгариф идарәсе командалары ярышты. Илмир Шәрифуллин, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луш, Әлмәт телекомпаниясе. 8 декабрьдән Әлмәтнең ат спорты мәктәбендә Татнефть акционерлык җәмгыятенең көзге кубогы ярышлары уза. Беренче көндә 150 сантиметрга кадәр атлар, ягъни понилар катнашты. Аларда чыгыш ясаучы балалар башта выездка, манеж йөреше программасында катнашты, аннан конкурда осталыкларын күрсәтте. Соңгысын төрле биеклек сикергән понилар ярышын безнең иҗат төркемендә күзәтте. Көзге кубокта катнашучылар яшь төркемнәре буенча бүленгән. Беренче булып иң кече беренче адымнарын ясаучылар минималь биеклек 30 см сикерә, ә инде урта яшьтәге балалар ярты метр сикерә.
Биредә 7-9, 11 һәм 12-13 яшь категориясендә балалар әзерлекләрен күрсәтә. Ярышның һәр катнашучысы сыйфатлы да тиздә чыгыш ясарга омтыла. Шул ук вакытта спортчылар үзара киңәшләшә һәм бер-берсе өчен борчыла. Волнение, конечно, есть, но не такое большое. Поддержка от подруг тоже немалая. Дулкынлану бар, ләкин ул зур түгел. Ахиратләремнең ярдәме сизелә, кайгырталар, киңәшләр бирәләр. Ярышларда 15-нче тапкыр катнашам. Понида 2-нче тапкыр 50 см конкур узам. У меня второй раз опыт. Еду конкур 50 сантиметров. Татнефть акционерлык җәмгыятенең көзге кубогы ярышларының 2нче көнендә спортчылар төрле катлаулыкта манеж йөреше программасы выездкада катнашты. Шимбә 10 декабрьдә көзге кубокка нокта куелачак. Третьим днем у нас будет конкур, это преодоление препятствий также. То есть по высоте, по категориям участников будем проводить соревнования. То есть ребята проходят отбор и сильнейшие уже едут на республиканский. Калабызның ат спорты мәктәбе ел дәвамында муниципаль һәм Татнефть компаниясе оештырган ярышларда катнаша. Нефтьчеләр ярдәме белән биредә тәрбияләнүчеләр елга 2 тапкыр узучы республика стартларына да бару мөмкинлегенә ия. Чыгарылыш азагында тагын бер яңалык. 19 декабрьдән республикада махсус янгынга каршы режим кертелә. Режим гамәлдә булган чорда сәнәгать, транспорт инфраструктурасы һәм ягулык энергетика комплексы шикләреннән 500 метр ераклыкта торак коммуналь хуҗалык, авыл хуҗалыгы кешеләр күпләп була торган объектлар, автомобиль юллары, шәхси йортлар шикләреннән 30 метр ераклыкта, күп фатирлы торак йортлардан 30 метр ераклыкта 1-3 класслы пиротехник эшләнмәләрне куллану тыела. Янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрен бузган өчен махсус янгынга каршы режим чорында административ штраф каралган. Әлегә шулар, мин Лина Хәсәншина һәм монтаж операторы Оля Берамалова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.